Актаныш районының Аккүз авылы халкы бөек җиңүнең 75 еллыгына шушы җирдә туып үсеп, ватаныбыз тынычлыгын саклап, изге яуда һәлак булганнарның истәлегенә өр-яңа һәйкәл сафка бастырган. Моның өчен үзара салым акчасыннан файдаланганнар. Һәйкәлне зурлап, тантаналы шартларда соңрак ачарга җыеналар. Аккүз авыл җирлегеннән 321 кеше Бөек Ватан сугышына киткән. Шуларның 68-е генә туган ягына исән-сау кайталган. 253-е мәңгелеккә ятып калган. Хәзер җирлектә 10 тыл ветераны, 52 сугышчы баласы яши. Җиңү көнендә Актаныш муниципаль районы совет аппараты җитәкчесе Альберт Тимеров, Шишмә хуҗалыгы җитәкчесе Рафик Саһаутдинов, авыл башлыгы Галина Имамова, авыл активы һәйкәлгә чәчәкләр салды. Аккүз авылы имамы Даниф Гарипов һәлак булган солдат авылдашлары тылда көнне төнгә ялгап, алны-ялны белми хезмәт куйган хатын-кызлар өлкән буын рухына атап дуга кылды, аяттар укыды. Безнең инде һәйкәлләребез шушы олы тантанага өр-яңадан каралып ремонтландылар. Авыл шәйтсәк өр-яңадан матур күлмәкләрен килделәр. Без инде Бөек Ватан сугышында башларын салып, безнең җиңүне якынайткан өчен, җиңү язын безгә бүләк иткән батырларыбызга һәр вакыт рәхмәтле булырга тиеш, һәм инде без алар белән горурланабыз, һәм алар алдында башыбызны иябез, чөнки аларның даны мәңгелек. Яу кырында ятып калган авылдашлар хөрмәтенә Яңа Кадермәт авылында да 91 елда һәйкәл куела. Замана шау күмәк кечкенә авылны соңгыларда картайта башлагач, һәйкәл үзе дә, бакчасы да ятимгә әйләнә. Шалыдан күчеп туган игезен саклау нияте белән Яңа Кадермәткә күченеп кайткан Мәдәрис абый Низамов һәйкәлне карап тотуны үз өстенә ала. Мәдәрис абыйның әтисе Бөек Ватан сугышының башыннан ахырына кадәр катнаша. Шуңа күрә билгесез салада куелган һәйкәл аның өчен бик кадерле. Ашыга торган постоянно ул 9 майда. Сугыш булмасын, әйбәт булсын, дөньялар имин булсын инде. Изге күңелле авылдашлары җитәкчеләр ярдәме белән һәйкәл бакчасын Мәдәрис абый өянке чаганнардан чистарта. 9000 сум күләмендә үз акчасын һәйкәлне төзекләндерүгә тота. Җиңү көнендә Низамовлар гаиләләре белән һәйкәл янына килде. Бабалары, авылдашлары рухын кадерләп искә алды. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.